Assalamu alaykum hörmətli tamaşaçılar, din qardaşlarыбыз. Assalamu alaykum hörmətli Rədif Həzrət. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. İsim soylау qotlаулы һәм шул ук вакытта күп вакытны таләп итә торган эшләрнең берсе. Һәрбер ата-ана балага исем сойлаганда аңа җыйнак, матур әйтелешле һәм шул ук вакытта мәгънәле исем сойларга тырыша. Ләкин тора-бара кеше үз исеменнән канәгать булмыйча аны үзгәртергә дә мөмкин. Бу очракта исемнәрне үзгәртергә ярыймы? Гомумән исем сойлаганда ниләргә игътибар итәргә кирәк? Бу турыда без Күкмара районы имам-мөхтәсибе Рәдиф Хәзрәт белән сөйләшербез. Рәдиф Хәзрәт, бүгенге сәхифәбезне шундый сораудан башлыйсы килә. Исем сойлаганда нинди кагыйдәләр үтәлергә тиеш? Гомумән балага исем сойланган вакытта аның ул тормышына йогынты ясыймы? Аллаһның рәхмәте булсын. Бу бик мөһим сорау, чөнки кешенең тормышы шушы туганнан соң башлангычында әти-әнинең исем сайлавыннан башлана дисәк була. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әти-әни каршында 3 бурычны вазифа итеп йөкләп куя. Бала тугач та иң беренче әти-әни исем сайларга тиеш. Бер караганда бер катлаулыгы юк шикеллек. Мен дә аны никахларда да яшьләргә әйтәм. Анда әтинең 2 хәрефен, әнинең 3 хәрефен алалар да, мәсәлән, Илфани дип исем кушалар. Илфани кибет исеме генә булып кала шулай бит, чөнки аның инде мәгънәсе юк. Шуңа күрә исем булырга тиеш мәгънәле. Чөнки шушы баланың яшәгән дәврдә ул исем аның холкына, яшәешенә турыдан-туры тәэсир итә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, сез бер-берегезгә нәрсә дип эндәшсәгез дә ул дуга. Мәсәлән, мин кемгәдер яхшы дуга кылам икән, фәрештәләр үзеңә дә шул булсын, үзеңә дә шул булсын диләр. Аннан мәсәлән, сезне дә мактый икән, сез матур, сез шибәр дип шулай бит. Бөтен кешегә рәхәт, матур сүзне ишетү. Шул ук вакытта, әгәр дә начар сүз белән эндәшәм икән, бер кешегә дә ошамый шулай бит. Шуңа күрә без бер-беребезгә яхшы сүз белән эндәшәбез, фәрештәләр үзең дә шундый бул дип торалар, мәсәлән. Һәм кешегә дә бу турыдан-туры тәэсир итә. Мәсәлән, син балага син тырыш булдырасың, син инде яхшы эшлисең дип, син инде шундый батыр булган, уңган, шибәр син дип торсалар, мәсәлән, әлбәттә ул тырыша, ул артык мактау түгел, ләкин инде мәгънәсе белән инде Аллаһ Тәгалә шушы исеменә күрә җисемен туры китерә иншаллаһ. Һәм ул аның әхлагына, холкына, гомумән яшәешенә тәэсир итә исем. Шуңа да әти-әни исем сайлаганда әлбәттә инде иң беренче имамнар, хәзрәтләр белән, әти-әниләр белән киңәшеп, мәгънәле, аһәңле, аңлаешлы исем бирсәләр иде балаларына. Чөнки алда көндә, менә яшәеш дәврендә балалар инде шушы исем белән үзләре кычкырып бирмиләр. Бөтен кеше аларга эндәшә. Шуңа күрә бөтен кеше аларга эндәшкән дәврдә, димәк инде бөтен кеше аларга дуга кылга килеп чыга, мәсәлән, димәк инде ул дуга Аллаһ Тәгаләне кабул итә һәм шушы балага шушы насыйбын бирә. Шуңа да исем бик мөһим. Аны инде Аллаһ Тәгалә 3 бурыч куеп, шушы 3 бурычның берсен исемгә бирмәс иде, чөнки кайбер кешеләр тәгә сорау бирәм дә инде вагазлар вакытында нәрсә дип уйлыйсыз, 3 бурыч дигәч, берсе кемдер әйтә курбан чалу ди, чөнки ул бик зур, мәсәлән, тәгә вакыйга бит инде зур вакыйга, кемдер инде сөннәткә утырты ди, кемдер башка гамәлне атый, ләкин Аллаһ Тәгалә исемгә бик нык игътибар бирә. Шуңа күрә исемне сайлаганда менә яшьләр дә бер игътибарлы булып, тәгә әйдә ярар инде, мәсәлән, нинди исем булса да, менә монда ошамаган булсын, хәзер яшьләрнең арасында шундый мода китте, тәгә менә мондый булсын, тегендей булсын дип инде исемнәрне, мәсәлән, бер яшьләргә баргач, алар инде без ди Эрик дип кушабыз, Эрик дип инде, әйтәм, Ирек бит инде ул ди, мен әбиләре яннары астыра. Улым Ирек инде ул, Ирек дип, Ирек түгел, Эрик ул ди, ләкин бит шушы Эрик үсеп җиткәч, әти-әнигә дә мәсәлән Эти дип башласа, Эти, шулай бит инде, Эти, булар гына дип мәсәлән, ул инде әлбәттә бик мөһим. Шуңа күрә исем сайлаганда тәгә ниндидер мода, кемдер каршында мактану өчен түгел, шушы бала игелекле булсын, тәүфиклы булсын, Аллаһ көндә хәерле хезмәтче булсын, кадер, хөрмәт, ихтирам күрсәтсен, игелекле бала булсын өчен әти-әни моңа инде бик җитди карарга тиешләр, Аллаһ бирсә. Менә яшьләребез дә шулай бала туганчы, иң беренче кыз бала туса, кем дип исем куша, анда малай туса, кем дип исем куша, шулай бит. Хәзер инде үзе күрсәтә, алдан белеп торалар, шулай бит кем туасын. Ләкин барбер әти-әни инде үзара килешеп, аңлаешлы, аһәңле, матур исем бирергә тиешләр һәм аның шундый үзенчәлеге дә бар. Хәтта инде больницадан чыгарганда ук шушы исемне бирергә кирәк. Кай вакыт безгә киләләр хәзрәтләргә, хәзрәт шушындый исем кушарга иде дип, ләкин инде больницада исемне яздырып чыккан булалар. Аны ни үзгәртеп булмый, ни нишәп булмый диләр, ләкин үзгәртү кирдән инде бөтен кагазларны кабаттан эшләү әлбәттә мәшәкатьле. Шуңа күрә әти-әниләр инде алдан шушыны уйлап эш итсәләр иде, ягъни моны инде
баланы кайчан тәрбияли башлыйсың дип берәү килеп сораган бит. Бер галимнән инде 3 яшь булды инде балама кайчан тәрбияли башлыйсы була дигәч, син инде ачаламы 3 елда 9 айга саңа калгансың дигән шуңа күрә бала инде әлбәттә теге әтияни ниятләүгә, планлаштыруга, аның тәрбиясенә алар тотынырга тиеш, ягъни алар уйларга тиеш. Исемне нинди бирәбез, чөнки беренче бурыч исем, икенчесе тәрбия, өченчесе инде аның өйләндерү башлы күздә итү, Аллаһ бирсә. Менә шул шуңа исем бик мөһим, аңа инде әтияниләр игътибар итсә иде. Аннан менә тагын үзенчәлекле исемнәр бар. Кайбер исемнәрдә, мәсәлән, тыелган сүзләр куллана яки инде начар мәгънәле исемнәр. Әлбәттә, мондый вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи үзе дә ул исемнәрне үзгәртә торган була. Мәсәлән, сахабалар, аның теге янәшәсендә йөргән мусламаннар, ягъни Пәйгамбәрбезне күреп аңа иман китергән кешеләр, алар арасында да исемнәрен үзгәрткән кешеләр бар. Шул ук вакытта, мәсәлән, башка милләт кешеләре динне кабул итсә, аларның исемнәренә шулай игътибар ителә. Хәтта үзебезнең татарлар арасында да, мәсәлән, ут дигән мәгънәгә ия булган нар дигән исем, мәсәлән, исемдә инде нар дигән яңгыр икән, кайбер телләрдә аны инде әйтәләр, мәсәлән, ут түгел, ут чәчәге, мәсәлән, кызыл төсне аңлата дип, мәсәлән, шундый мәгънәдә, ләкин әгәр дә ул килә икән турыдан тур, мәсәлән, ли нар, ли дигән кисәкчә ул кайда дигән урынны билгеләтә, нар ут, ягъни утка дигән шушындый исем, ягъни сиңа эндәшкән саен сиңа әйтә, син утка, син утка, син утка, син утка, ягъни кешегә шушындый теләк телиләр килеп чыга. Шуңа да менә бу исемнәрне әлбәттә инде үзгәртәләр, чөнки аның әйтәләр инде килеп чыгышы теге Ленин армиясе, Ленар, мәсәлән, ләкин дин ягыннан караганда әлбәттә ул мәгънәсе начар, шуңа күрә андый исемнәрне инде үзгәртүчеләр дә бар. Шуңа менә әгәр дә кемнеңдер исеме үзенә, мәсәлән, таныш түгел икән, мәгънәсен белми икән, әлбәттә кайсыдыр хәзрәткә килепме, исем китабыннан карапмы, ул исемне инде үзгәртү ягын карасалар, әлбәттә күркәм, чөнки күп вакыт киләләр кайчан кешенең тормышында инде авырлык башлана, мәшәкать башлана, алар инде төрле сәбәпләр эзли башлыйлар. Башта сихер түгел микән, бозым түгел микән, аннары исемне үзгәртеп карыйк микән, һәм башкалар. Кеше инде чыгу юлларын эзли, менә шул вакытта күп вакыт килеп инде хәзрәт әйдәгез исемне алмашыйк әле дип эндәшүчеләр бар, әлбәттә. Бу бик мөһим, шуңа күрә үзегезнең исемне, мәсәлән, әгәр дә инде кайчандыр сезгә тияни тырышып кушкан, сүздә юк, Аллаһның рәхмәте булсын аларга, шулай бит алар да инде тәрбиягә зур өлеш керткән, шулай бит, ләкин әгәр дә исемнең мәгънәсе инде дөрес түгел икән, яки исемнең мәгънәсе, мәсәлән, начар икән, ул вакытта әлбәттә инде аны үзгәртү мөһим, һәм үзгәрткәндә дә килеп хәзрәткә азан әйттереп камәт төшереп кенә түгел, инде паспортында үзгәртү кирәк, аның өчен күпмедер анда 2000-гә кадәр госпошлина түлисең дә, мәсәлән, синең паспортыңда инде яңа исем белән бирәләр һәм аңа печать суалар, ягъни башка документлар алмаштырмасаң да, сиңа инде, димәк, паспортың алмашында шунда исем үзгәртелде дип бирәләр дә, димәк, килеп чыга, сиңа инде шушы паспортында исем үзгәргәч, шушы исем белән бөтен кешендә яшә торган була. Чөнки күп вакыт кешеләр исемнәрен үзгәртәләр, мин сорыйм инде, паспортыңны үзгәртәсеңме? Юк, үзгәртмим. Бу исемең белән дәшәчә, юк, дәшмиләр, мәсәлән, андый практика булган, мәсәлән, элгәре заманда инде шушы 90-нчы еллар башында хәзрәтләр никах укыганда, мәсәлән, Вячеславка, мәсәлән, Салават дип исем биргәндә инде хәзрәт шулай бит, никах укырга була, никах укыганнар, но аны бер кеше дә теге Салават дип атап йөрми. Алар фақат киләләр, аннар әйтәләр, мәсәлән, безгә хәзрәт шулай дип әйткән никахта, сорыйсың инде, сиңа дусларың, иптәшләрең ул исем белән атыймсың, алар сиңа дәшәләрме ул исем белән дигәч, юк, ул исем белән дәшмиләр ди. Шуңа әгәр дә исемне үзгәртәбез икән, ул исем белән эндәшергә тиеш булалар, ягъни инде ул исем белән сине атарга тиеш булалар. Шуңа да аның өчен син тулысынча исемен үзгәртәсең икән, элеккесен онытып, хәзергесе белән тормышны башларга тиешме. Шундый булганда гына исем тулысынча үзгәргән килеп чыга. Рәдиф хәзрәт, җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә, киләсе очрашуларга кадәр. Амин, Аллаһның рәхмәте булсын, насыйп булсын, иншалла, амин.